Hürmetli cemaat, gaziz milletteslerim, zor dolqunlanu bilen biz qabat merkezimiz Qozonga jıyıldık. Bu tabiiy. Her tatarның көңілі Татарстанға, баш қалабыз Qozonga тартыла. Bizning uchrashuv шатлығына язның матур төсмерләре, табигать уянуы, авазлары килеп кушыла. Килешәсездер, шундый шартлар һәр кемнең күңелендә якты өметләр уята. Матди хыяллар барлыкка китерә. Шигем юк. Бу залда милләт язмышына битараф булмаган ханымнар вә туташлар утыра. Карагыз әле. Сез нинди матур, нинди ихлас, бер-берегезгә каратып, бер-берегезне сәламләп алыгыз әле. Сездәге киемнәр, сездәге киемнәрнең төс гармониясы һәм калфаклар. Күрәсезме? Әгәр дә без калфак кимәгән хатын-кызны күрсәк, ул тамамланмаган образны барлыкка китерә кебек. Хәзерге вакытта. Чөнки безнең башыбыздагы калфак безнең образыбызның тамамлануын күрсәтә. Менә шуңа күрә дә сез менә шундый итеп килгәнсез. Без шушы образда татар, мусулманның татар хатын-кызы образында. Һәм бу шушы мусулманның татар хатын-кызлары җыеныда. Бик зур рәхмәт сезгә. Чын күңелдән башыйм. Хөрмәтле ханымнар һәм туташлар, искә аласыздыр. Күңелегезгә дә сеңдереп, урнаштырып барасыздыр. Һәр җыенда Мөхлисә бугыйның сүзләрен шигар итеп алабыз. Бүгенге җыенның төп шигары хатыннарның бүгенге көнгә беренче вазифалары ана телен саклау. Беренче хатын-кыз казыяның фикерләрен дәвам итеп, тагын шуны да җиткерәсем килә. Балаларыбызга яхшы тәрбия биреп, милләтебезне оҗмаклы кылучы да без. Аларны тәрбиясез куеп, милләтебезне җәһәннәм тамукка кертүче дә без. Хатыннар дигән Мөхлисә бугай. Минемчә, аның бу сүзләрен һәр татар хатын-кызы үз күңелендә даими сакларга тиеш. Чыгышында хатын-кызларга кагылышлы бер тарихи вакыйга турында әйтеп китү урынлы булыр. 1917 елның февраль революциясыннан соң татар дөньясы искиткеч көчле вә күләмле күтәрелеш кичерә. Һәм бу күтәрешләрнең алгы сафларында әлбәттә хатын-кызларыбызда була. Бу чорда Казанда беренче бөтен Россия мөслимәләр курултайы җыела һәм мөһим карарлар кабул ителә. Шул карарлар нигезендә татар хатын-кызлары ислам дөньясында беренчеләрдән булып сайлау хукукларына ирешә. Апрель аенда хатын-кызларның беренче курултайына 100 ел. Менә нинди тәңгәллек безнең җыен, менә бүген һәм апрель ае хатын-кызларның курултайына 100 ел. Бөтен дөнья татар конгрессы оешуга да тиздән 25 ел була. Уйлап карасаң, бу шактый мөһим дата. Чөнки дәүләтебезне югалтканнан соң беренче тапкыр бөтен дөньяда яшәгән татар халкын барлау, җыю, берләштерү, аның киләчәген кайгырту максатыннан махсус халыкара статустагы структура төзелде һәм ул уңышлы гына эшләп килә. Конгресс каршында аның кысаларында оешып киткән безнең Аккалфак татар хатын-кызлар оешмасына да июль аенда 25 ел тула. Конгресс хатын-кызлар хәрәкәтенә зур игътибар бирә дип уйлыйм. Бүгенге көндә Аккалфак оешмасының 475 филиалы бар. Татарстанның 43 районында һәм шәһәрләрендә, 42 регионда һәм 19 чит илдә. Аеруча Кыргызстанда, Швецияда, Россия регионнарыннан Башкортстан, Оренбург, Пенза, Удмуртия, Түбән Новгород, Киров, Самара, Ульян өлкәләрендә, Татарстанның Актаныш, Азнакай, Балташ, Биектау, Яшелүзән, Чирмешән, Чүпрәле, Саба районнары җирләрендә эш зур активлык белән бара. Аккалфактан тыш сүзгә Мөхлисә бугай, Сакип Җамал оешмалары белән дә тыгыз элемтәдә эшлибез.
Менә үзебезнең Татарстанда эшләп килүче, менә Зиләр Химиянны дип таныштырдык. Сез инде аны бөтенегез беләсез. Безнең Татарстан хатын-кызлары оешмасы. Шул Татарстан хатын-кызлары оешмасында без һәр вакытта президент кабул итәләрендә катнашабыз. Быел инде безнең өчен бик зур шатлык, Зиләр Химиянны бик зур рәхмәт сезгә. Безнең Лена Колесникова, аның белән дә сез таныш. Ул безнең Россия күләмендә җиңүче хатын-кыз образын тасвирлады. Һәм ул анда җиңүче титулына ия булды. Без аның белән бик горурланабыз, бик шатланабыз. Бу кирәк калды безгә. Һәм гомумән Татарстан хатын-кызлары оешмалары, җирлектәрдәге оешмалар, безнең Аккалфак оешмалары бик берлектә эшләр, бик килешеп эшләр. Узган елгы форумда кабул ителгән резолюция. Без анда һәр вакыт, мин сезгә әйтәм, резолюцияны кабул итәбез. Эш вакытында ел буе резолюция карагыз. Biz анда нәрсә кабул итәбез? Ул безнең үтәләме? Үтәлеп бетәме? Ул мондый гади бер кагаз биреп җибәрә торган кагаз түгел. Чөнки без аны бөтенебездә бер тавыштан хуплап, ул карарны кабул итәбез. Бу кабул итү безне, без моны эшләргә әзер дигән сүз. Һәр карарны кабул иткәндә уйлап, баш шәрифләренә җибәреп, фикерләп эшләргә кирәк. Шуңа күрә без инде барыбыз да кул күтәреп тавыш биргәнбез икән, кайткач бу эшләрне барыбыз да җиренә җиткереп башкарырга бурычлы. Сез менә бүген монда җыелып килдегез. Кискен сүзләр дә булыр, конкрет фикерле сүзләр дә ишетерсез, ләкин сез аны үзебездә юта белегез. Чөнки без һәр беребез эшләгәндә һәр вакыт әйтәбез, без бик күп җыелабыз. Без җыенга гына җыелмыйбыз. Безнең әле күчмә утырышлар бар, йөри торган. Һәм һәр вакыт әйтеп киләбез. Гадәттә безнең җитәкчеләр булып, кайбер җирләрдә әдәбият укытучыларын куялар. Мин әйтмим, әдәбият укытучылары көчле халык. Ләкин җитәкче булып эшли белмәгән, яки эшләп карамаган хатын-кыз, ягъни 13 ел әгәр дә менә чит илләрдә сез беләсез, ул фактик менә шушы мисалны 13 ел кеше укытучы гына булып эшли икән, бер җирдә дә ул җитәкче булып эшләп карамый икән, ул бүген регионны оештырып чыгара алмый. Региондагы хатын-кызлары артыннан ияртә алмый. Һәм районнар эчендә шул. Әгәр дә без аннан соң шушы әдәбият укучылар я башка бер кичкенә функцияны үтәгән, функцияны тагайдырсыз кичкенәсе юк, ләкин җитәкче постында эшләмәгән кеше үз артыннан бөтен районны, бөтен регионны һәм чит илләрне ияртә алмый. Без моны дөрес аңларга тиеш. Мин һәр вакыт әйтәм. Кадрия райисны без бит кичкенә кеше. Без ничек хакимият башлыгына кирик? Кадриясына без кем инде? Мин һәр вакыт әйтәм. Әгәр дә шулай син үзеңне куя алмыйсың икән, син үзеңнең артыннан хатын-кызларны ияртә алмыйсың икән, бүген хакимият башлыгына кирүне син зур эш дип саныйсың икән, миннән булмый. Зинһар әйтәм. Аккалфак оешмасы, ягъни хатын-кызлар оешмасының җитәкче булудан үзегез әйтегез. Мин була алмыйм, эшли алмыйм, булдыра алмыйм дип. Халыкны алдап йөрүнең мәгънәсе юк. Чөнки безгә эшләргә кирәк. Бездән калмаска кирәк. Нәрсә кабул иттек бер җыенда? Шуны икенчесенә эшләп бетереп без килергә тиеш. Әгәр дә без һаманда бер-беребезне сипап кына, алдашып кына, без эшлибез бит инде бездә дип йөрибез икән, безнең эшебез бармаячак. Күрәсез, без карыннан башладык, бәби карынга урнашты. Безнең тәрбия шуннан башланды. Сез аны һәр берегез беләсез. Кичә юкка гына без сезне бишек туйларына җибәрмәдек. Biz шуның белән бу өлешне тәмамлауны күрсәтә. Эшләнеп бетмәгәннәргә әле кабат кире кайтып җиң сызганып эшли башларга кирәк икәнен күрсәтә. Эшли башлау без эшләдек дип отчет бирү түгел бездә. Сез аны бик әйбәт беләсез. Кайтабыз. 2 атнадан сезнең фото сурәтләр белән 5-6 менә шушы әйберне үткәрә башладык дигән миңа сезнең материалларыгыз килә башлый. Менә шунда мин күрәм, эшли башладыкмы без? Әллә без һаманда шушында алган тәсирләрдән ойный алмыйча йөрибезме? Һәм 2 җыен арасында күчмә утырышлар үткәрү безнең гадәткә кирип китте. Моның бик кирәк икәнне без үзебездә инандык, бергәләшеп фикерләштек. Булар бик кирәк. Узган ел җыеннан соң без беренче Яшел үзәнгә кузгалдык. Яшел үзәндә
Менә аның җитәкчесе биредә утыра, кичәдә булып кайттыгыз. Яшел үзән бер карасаң ул рус кешеләре күбрәк яшәгән җирлек. Ләкин эшләсәң эшләп була. Иң беренче алар берничә ел эшли башлаганда ук башладылар балалардан яшел үзән буенча шәхесләрне барлату. Шәхесләрне барлыйлар, бала шуңа инша яза. Шул иншаны җыялар, бәйге үткәрәләр. Шулар арасыннан иң кыйммәтлесен, иң әйбәтләрен сайлап алып китап чыгардылар. Китап чыгарганнан соң алар үзләренең шәхесләр эзләре, Идел аръягы шәхесләре эзләреннән дигән үзләренең маршрутларын, сәяхәт маршрутларын төзеделәр. Һәм монда килеп, сез акылфаклар беләсез, безгә раслап күрсәттеләр. Үзебезнең конгрессның залында уку булды. Шул вакытта раслап күрсәттеләр. Һәм без аларга күчмә утырыш куйдык, һәм күчмә утырышта шул маршрут буенча без йөреп чыктык. Һәм бик гаҗәеп. Белергә кирәк, аңларга кирәк. Бу маршрутлар бөтенебездә дә булырга тиеш икән, аңлап кайтып киттек. Аннан соң без кузгалдык Актанышка. Ул июль ае иде. Июль аенда Актанышка бардык. Һәм гаҗәп бик күп. Менә монда утырганнарның күбегез кайсыларыгыз Актанышта булды? Кул гына күтәрегез. Менә Актанышта булучылар 150 хатын-кыз. Аның 11 чит илдән килгән хатын-кызлар иде, регионнан һәм Татарстан иде. Без анда 3 көн булдык. 2 төн кундык, 3 көн эшләдек. 22 авылны барладык. Ул үзе бүген сөйләячәк, мен шуңа аерым басым ясамыйм, ул үзе сөйләп аңлатыр. Һәм гаҗәеп сурәтләргә тап булдык. Ничек безнең гореф-гадәтләр саклана? Авыл халкы безне ничек кабул итә? Кирәкме без авыл халкына? Менә шунда инде мин мондан әйтергә тиешмәм. Авыл халкының бишектәгесен бишеккә салып тәгәрәтеп, һәм инде сәламәт булмаганнарын коляскаларда күрдегез, төшереп тә гаҗәпләнеп кайттыгыз. Бүтән авыл халкы, 22 авылның халкы безнең белән булды. Хәтта Айгөл бәйкем әйтеп тә белмәс, Иске Кормаш дигән авылда читтәге булган чишмәне авылның уртасына төшереп, килен чишмәсе эшләп куйдылар. Һәм безгә килен төшүне күрсәттеләр. Бу бит бездән соң кала, авыл халкына кала. Һәм инде яңадан без кузгалдык, сентябрь ахырында кузгалдык без Оренбургка. Иң беренче килеп кирдек Каргалы авылына. Менә кайда безнең бер җирлегебез. Без белә торган, аңлый торган башладык эшебезне зиратыннан. Кайбер кешегә бәлкем кызык та торгандыр. Чөнки зиратка нәрсәгә без кирергә тиеш дип. Ләкин менә без анда аңлап, күреп, тарихны төпкеллегеннән аңлап белеп кайттык. Ул зиратта бер нинди агач үсми, андагы чисталык. Без килеп басабыз зират янына, горизонтка хәтле кабер ташлары күрәбез. Безнең Татарстанда безнең бу яктан киттек. Чөнки башка милләт вәкилләренә ияреп, без нәрсә генә утыртмыйбыз каберстаныбызда. Нәрсә генә үстермибез, ничек кенә пычратмыйбыз. Һәм анда без әгәр дә агач утыртабыз икән, анда җәннәттә яши. Агач утыртабыз икән, анда кош ялый. Без бит аны табигый. Менә бу әйберләрне бүтән җирлектәргә дә таратырга кирәк. Моны күрсәтергә кирәк. Аннан булдык без мәктәптә, Каргалының мәктәбендә. Каргалының мәктәбендә мәктәпнең тышындагы лозунг. Уңышлар сиңа укучым. Менә без үзебезнең Татарстанга гына игътибар итеп, кая бар уңышлар сиңа укытучым дип язган. Укучым дип язган. Бездә рәхим итегез. Кем өчен языла ул лозунг, ул сүзләр? Кем өчен? Рәхим итегез. Анда уңышлар сиңа укучым. Мине ул менә бу әйбер мине бик тетрәндерде. Бик тетрәндерде. Һәм кайткач мәктәпләргә киңәшегез, барлагыз. Менә киртегез шушындый әйберләрне. Без укучылар белән эшлибез. Укучылардан менә аның ямендә, тәмендә барлык безнең киләчәгебезне алар безнең. Алар булдырачаклар. Һәм менә аннан соң Оренбург шәһәренә килгәч, анда гаҗәеп таң калдык. Без сәяхәт иттек Оренбург буенча һәм андагы биналарын күреп без таң калдык. Таң калдык, чөнки алар барсы сакланган анда. Һәр берсен халык белә. Һәм андагы безнең халыкның, үзебезнең татарыбызның мәгърифәтен күтәрергә эшләгән халыкның тәмен, ямен белеп кайттык. Чөнки менә әйтәләр, менә ул бик нык саран булган дип берәүне сөйлиләр. Саран булган.
Ул каядыр барганда, бер каяда башка ашханага кирип ашамаган акчасын сарыф итмәгән. Ул өеннән пешереп апчык киткән. Ләкин ул акчасын татар мәгърифәтен күтәргә юнәлткән. Менә бу безне сакландыра һәм горурландыра торган фикер. Һәм моны безнең хәзерге без бай диючеләргә моны җиткерерлек фикерләр. Безнең байлар шул кадәр дип язылып чыга. Мин кайчакта интернеттан я газетадан укыйм да бездә байлар бик сирәк. Бездә байлар юк ул. Ул акчалы бай дигән сүз түгел, аның рухы бай түгел. Бай шундый кеше, әгәр дә аның рухы бай булса, әгәр дә ул шундан артык үзенең малы белән ул үзебезнең мәгарифне күтәргән. Менә монда Россиядән килгән безнең, чит илләрдән килгән үзебезнең хатын-кызларыбыз утыра. Без күбрәк бөтенебездә игътибарыбызны Казанга, Татарстаныбызга юллыйбыз. Ләкин Татарстанның да бюджеты чикле. Никадәр генә тырышсак та, Татарстан безнең хөкүмәтебез, дәүләтебез тырышса да, бөтенесен кулачлап алып ярдәм итә алмый. Без үзебезнең җирлектә мәгърифәтебез, үзебезнең татарлыгыбызны сакларга үзебезнең ярдәмчеләребез булырга тиеш. Менә үзебезнең рухи яктан байларыбыз булырга тиеш. Шул вакытта без саклап кала алабыз. Инде Башкортстанга килсәк, менә безнең Башкортстанда шәҗәрә бәйрәме дигән әйбер безнең башланып китте. Башкортстанда без моны башта Балташ районында башлап җибәрдек. Шәҗәрә бәйрәме бу безнең өчен бик кирәк. Һәм инде күчмә итеп алып барачакбыз. Узган ел без аерым бер сәбәпләр аркасында барып җитмәдек, ләкин алар үткәрделәр. Шундый зур кимәлле итеп үткәрделәр. Кайтасы бүтән кешеләре самолетлар белән кайтып җиттеләр һәм үткәрделәр. Быел шул шәҗәрәнең икенче өлешен дәвам итеп, без сезнең белән җыелып анда барачакбыз. Алла бирсә. Менә мин узган елгыларын сөйләдем, быелгыларын үзегезгә теркәп куегыз. Чөнки сез кайту белән планлаштырырга тиеш. Аннан соң кадәр рейсын безнең бит кеше ул вакытта бара алмый, анда бер булырга тиеш түгел. Без моннан кайтабыз. Кайту белән без һөнәри дәресләргә җыелабыз. Ашарга пешерү буенча, татар халык ашлары буенча 25-26 май. Һәм моңа сездән үзегез түгел повар булмасагыз үзегезнең кирү кирәкми. Пешекче һөнәре, аш-су устасы килергә тиеш монда. Кайткачтан ул үзе кинәлеп үзе бу эшне өйрәтергә тиеш. Безнең беренче көнебез булса Казанда, икенче көнебез Әтнәдә булачак. Аннан кайтканнан соң без Башкортстанга юл алабыз май аенда, 26 май, теркәп куегыз. Салават шәһәрендә. Менә шушы шәҗәрә без бәйрәмендә. Аннары без кузгалабыз Саба районына. Саба районында безнең битеп баручы, инде үләм дип торган васиятнамәләре язу. Нигез ташы. Килен кайнана төп йорт төшенчәләрен бирәбез. Менә хәзерге вакытта гаиләләр арасында әгәр дә безнең кемдә булса үлеп китсә, бүләнмичә азапланалар. Бүтән туган тумача сугышып талашып бетә. Менә шул васиятнамә төзү. Миңа бу ел бик зур бер чыганак белән танышырга туры килде. Ул сирәк очрый торган кулъязмалар. Лобачевский исемендәге китапханәнең сирәк очрый торган кулъязмалар бүлегендә утырырга туры килде беренче тапкыр һәм шунда очрашырга туры килде васиятнамәләр белән. Элекке халыкның васиятнамәләре булган, шулар сакланып калган. Бик гаҗәеп матур менә булар, кирәкле әйберләр безгә һәм шуннан килде. Ник хәзер халыкны өйрәтмәскә шуңа? Без сезнең белән июль аенда Сабада моны һәрберебез язарга өйрәнеп, үзебезнең җирләргә кайтып, аны язарга өйрәтергә бурычлыбыз. Төп йорт төшенчәсе биргән гаиләләрдә булабыз сезнең белән. 5кә бүленәбез. Менә һәрберсендә булабыз, ул гаиләләр белән танышабыз, ул гаиләләр безгә сөйләячәк, күрсәтәчәк ничек яшәешләре, алар белән танышачакбыз. Һәм гаилә төп килен гаиләсе. Менә нәрсә кирәк безгә хәзер. Һәм менә шушыларны танышканнан соң сентябрь аена кузгалабыз без Сарман районына. Үз һөнәребезне өйрәтү турында. Кулдан эшләргә өйрәтәбез, сөлгеләр чыгарабыз, сөлге бәйрәменә барабыз. Аннан соң ноябрь аенда йомгаклап без күчмә утырышларны Киров өлкәсенә юл тотачакбыз. Уршык җыена. Балар барысы да тарихта бар безнең. Менә безнең киләчәктә булачак планнарыбыз. Һәм сезнең белән бергәлектә менә безнең үзебезнең
Күчмә утырышлардан башка халыкның бергәләп үткәрә торган бик күп чараларыбыз бар. Ул чараларны без кайсына барып җитәбез, мәсәлән, Пензада. Быел Әбекәй Матуркай. Ел буе үткәрелә Әбекәй Матуркай. Ел буе бөтен гаилә катнаша. Бөтен районнарда үткәрелеп чыгарыла һәм кире Пензаның үзендә бөтен гаилә бергә җыелып җиңгәннәр. Шунда безнең бәйге үткәрелә. Бик күңелле менә бу бәйге. Моны мин әйтер идем башка барлык җирләргә дә. Менә кемгә үзенең күңеленә хуш килә, үткәренү. Чөнки монда дәү әниләр фигурасы шул кадәр матур күтәрелә, алар оныклар белән, алар киленнәр белән, алар кияүләр белән, алар үзләренең бабалары белән. Менә шуңа күрә бу әйберләр безгә бик кирәк. Үзебезнең гаилә статусын саклау өчен кирәк. Һәм Кыргызстанда бик матур бер күренеш булды. Менә үзләре биредә утыра. Безнең ондагы курултай бара, яшьләр менә чигү белән шөгыльләнә. Өйрәтү дәресләре. Шеметеп чигү дигән. Ашъяулыклар эшләр, кунаклар каршы алу өчен. Гаҗәп бит. Бер каяда игътибар юк. Яшьләрне карап торам, үзебез утырабыз, үзебез карыйм, сөйлиләр, карап торам. Яшьләр үзләре эше белән шул кадәр бирелеп китеп эшлиләр. Менә һаманда миндә шул. Без яшьләребезгә игътибарны артырга тиеш. Яшьләребезгә күбрәк игътибарны артырга тиеш. Менә бүген күрдегезме күргәзмәләр, калфаклар. Бу безнең 4 еллык эш нәтиҗәсе. 4 ел элек җыелганда сез әйтә идегез. Без каян алыйк калфакны? Ничек тигик, ничек чигик, кем сата? Менә бүген күрәсез, сез регионнардан, районнардан, чит илләрдән алып килгән калфаклар. Булар махсус эшләтелгән түгел берсе дә. Үзегез алып килгән калфаклар. Сез аны менә бүген күрдегез. Һәм анда аны кулъяулыклар чигеп, аларны күргәзмән төзүчеләр безнең Казан Федерал университеты студент кызлары. Безгә үзебезнең кызларыбызны, бәлкем ул барсыда барып та чыкмас. Ләкин безне үзебезгә аларны якынайтырга кирәк. Безнең балаларыбыз алар. Безнең киләчәгебез аларда. Әгәр дә без алар белән бәйләнешне булдырмасак, безнең киләчәгебез юк. Ак калфакның да киләчәге юк, хатын-кызлар оешмасының да киләчәге юк. Менә алар шул кадәр рәхәт итеп башкардылар бу эшне. Һәм күрерсез калфак туенда. Калфак туенда алар дизайнерларыбыз барсы да яшьләр. Барсы да. Һәм анда безнең кызларыбыз билгеле инде, модельерларыбыз да яшь кызларыбыз. Һәм үзегезгә бүләккә салынган мендәрчекләрне күрерсез. Алар безнең техникум балаларының эшләре. Сәнгать техникумы балаларының эшләре. Бәлкем килеп җитмәгән җирдә булырга мөмкин, ләкин алар безнең балаларыбызның, кызларыбызның эшләре. Менә шуларны алып кайтып, сез шуны үзегезнең балаларыгызга җыеп, яшьләрегезгә күрсәтеп, менә безнең кызларның эшләре, сезнең кебек студент балаларның эшләре. Әйдәгез бергәләп утырып өйрәник. Бу гади һәм шул вакытта бөтен кеше кабул итәрлек. Һәм минем тагын бер нәрсәне әйтәсе килә сезгә. Менә без эшлибез. Һәм эшләп бетермәгән бик күп бар эшләр әле безнең алдыбызда тора. Менә бүген мин сәхнәгә чыгарасым килә 4нче гимназия лицей укучыларын. Кызлар биргә килегез әле сез. Менә без Фатиха Аетованың бу ел музей ачылды. Ул музейда менә Тәмин апа үзі чыгыш ясар ул музей турында. Һәм менә шушы музейга беренче хәзерге ачылган хатын-кыз музее бу. Ул безгә бик кирәк. Һәм монда алга менә басыгыз. 4нче лицей гимназияда, аны тулышынча белән сөйләнер. Бу гимназияда Фатиха Аетова дәресләре үтте. Бу кызлар гимназиясе, 4нче лицей гимназия, 12нче гимназия түгел, 4нче кызлар гимназиясе. Шул интернатта торып укучы гимназиялар, төрле өлкәләрдән җыелалар. Менә сезгә билгеле булсын, ул гимназияда сезне без сәяхәт кылдырдык 3нче ел, һәм менә аларның кызлары. Фатиха Аетова шурында менә шулай дип мәктәпләрдә, гимназияда киенгәннәр, күрәсезме? Һәм шул киемнәрне тектиреп алар дәрес үткәрделәр. Калфаклар шундый, укытучылар шундый киемнәрдән, калфаклардан һәм ханым Туташ. Туташ, Мәрьям Туташ, Гөлмәрьям Туташ, Гөлсинә Туташ дип укытучы апа аларга эндәшә. Шул кадәр нәзакәтлек белән сөйләшү, нәкъ шул дәрес алымнары. Менә бу безгә тере мисал. Моны без барыбыз да үткәрәбез. Әкрен-әкрен үзебезнең калебебезгә салып куеп үткәрәбез. Кызлар, бик зур рәхмәт сезгә. Шулай дәвам итегез. Шулай безнең варисларыбыз булыгыз.
Һәм менә минем атап әйтәсем килә, шушы без әйткән бүген, без күрсәткән bütün мәгълүматларны зинһар яшьләр арасында күрсәтеп, аларны безне аныклап, фотосурәтләре белән безгә җибәрүегезне сорыйбыз. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, бүгенге көндә татарлар да, урыслар да һәм башка милләтләр дә үзенең киләчәге өчен борчыла. Курка күрмәгез татарлар гына алай дип. Проблемаларыбыз күз алдында. Балалар ата-аналарын аңламый. Үз тарихларын, мәдәниятен белмиләр. Мәдәниятсез милләт түгел. Көчле булыйк. Көчсезлек изүчене үзе чакырып тора. Шуңа күрә изелүе өчен корбан үзе гаепле. Парадокс, ләкин безнең өчен бик гыйбрәтле бу. Милли традицияларны саклануы өчен көрәшүче кешеләр милләтнең асылын билгели. Менә монда җыелган халыкны милләтнең мен күпмедер асылы дип атар идем. Кеше хукукларын милли хукуклардан башка күз алдына китереп булмый. Аларның берсе бозылса, икенчесе дә хилафлык килә. Милләт кешеләренең табигый берлеге һәм ул кешеләрнең иҗади эшләвен таләп ителә. Милләт бездән иҗади эшчәнлек көтә, хөрмәтле ханымнар. Без белергә тиеш, теләсә нинди халыкның тарихының үз урыны, үз кадере бар. Җир йөзендә 5 меңләп этнос яши. Шуларның бары 180 генә үз дәүләтләренә ия. Ләкин аларның һәрберсенең иреккә омтылышын туктату мөмкин түгел. Тукай татарларны дөньяның иң алдынгы халыклары белән рәттән күрергә хыялланган. Алдынгылар дәрәҗәсендә булу өчен алар дәрәҗәсенә күтәрелергә кирәк. Һәр чак истә тотарга кирәк. Без һәр вакыт әйтәбез, Сибир татарлары, Астрахань татарлары, Казан татарлары, Самара татарлары. Ләкин без бер халык. Дәрдман әйткәнчә, татарлыктан татар гар итәрме? Кеше үз исемене инкар итәрме? Татарлыктан татар углы татармын, татар түгел димә, башыңны ватармын ди. Кемнәр біз татарлар үз җаныбызны тыңлыйк. Әгәр бөтенләй телне белмәгән татар да, әгәр дә анда бер милли моңы кала икән күңелендә, ул үзен татар дип атый. Төрки гаиләдәге уртагыбызны онытмый, уртаклыгыбызны, кемнеңдер традицияларына иярмик, шулардан ышкынып үз-үзебезне дөньяга казанышлары дәрәҗәсенә чыгарырга мәҗбүр итик. Польша, Литва татарларын карагыз. 600 елдан артык алар моннан күчеп киткәннәр. Ләкин узган ел безнең халык монда килде. Халык монда булды, Польша татарлары. Татарлыгын белми, ләкин алар үзенең гырыф-гадәтләрен саклап калганнар. Шуңа күрә мин сезгә тагын кабат чакырам. Гырыф-гадәтләребезне саклыйк. Гырыф-гадәтләребез, йолаларыбыз безнең татарлыгыбызны кайтарырга ярдәм итәр. Һәм инде сүземне битереп, тел дигән төшенчәгә бер генә сүз әйтеп китәсем килә. Менә без тел дибез, күп сөйлибез. Телне сакларга кирәк. Бер генә мисал. Үрдәк каз. Каз каңгылдый, үрдәк бытылдый. Һәм аны берләштерүләрдә индоутка дигән кош ясагалар. Шулай бит? Индоутка нишли? Каркылдамый да, бытылдамый да, гыжылдый. Менә мин сезгә әйтәсем килә. Үз телебезне саклыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк. Безнең теләгебез менә шушы телебезне кайтару. Үзебезнең җаныбызга, калебезгә йолаларыбызны кертү, аларны саклап калу. Бергә булыйк, рәхмәт сезгә.